Hayırlı kеш efirde yanılıqlar, studiyada мен Римма Авзалова бүгінгі шығарылышта. Ауыл хезмәтчәннәрен зурлап, туган як агрофирмасы уңыш бәйрәме үткәрде. Кемгә ит, кемгә алма кирәк, Мөслимдә авыл хуҗалыгы ярминкәсе гөрләде. Каләм тотып кулларга, мөслимлеләр бу атнада этнографик диктант язды. Хәзрәлге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Туган як агрофирмасы 2нче ел рәттән үз хезмәтчәннәре өчен уңыш бәйрәме үткәрә. Бәйрәмдә авыл хезмәтчәннәре гаиләләре, тормыш иптәшләре һәм балалары белән катнаша. Һәм күңел ачу чаралары да өлкәннәргә дә, балаларга да әзерләнә. Туган як агрофирмасының хезмәтчәннәрен зурлау тантанасыннан Фәридә Гайнетдинова репортажы. Мәдәният йортына аяк басучыларны Яршалы шәһәренең Болгар бию ансамбле төрле дәртле көйләр уйнап каршы алды. Бәйрәмгә килүчеләр өчен мәдәният йортының спорт залында чәй өстәле дә әзерләнгән иде. Төрле тәнтимнар тезелгән өстәлләр, кайнар чәй кофелардан әти-әниләр дә, балалар да бик яратып авыз иттеләр. Биредә шулай ук балалар өчен төрле мастер-класслар оештырылды. Бәйрәм чарасы игенчеләргә багышланган видеосюжет белән башланып китте. Бәйрәмгә килүчеләрне Шаллы икмәге җәмгыяте идарәче компаниясе генераль директоры Эдуард Юнусов тәбрикләде. Бүгінгі күнге анын азы шатлық, ауыл қызметі көрген кішісінің юқтар, өзгіз көрәсіз жалқырла кетті, біздің шәріміз Аллаға шүкір бітті. Тынышлық, шатлық деп айтымен әйбіт көңілде. Сондай мен рахматлар етесім келе өзіміздің мені бірге шайын коллективқа. Бәйрәм кунагы Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары да бәйрәм сәламнәрен тапшырды. Республикабыздагы булган иң сыйфатлы әпиләрнең берсен җитештерүче Шылны хлеб, МТП паркы дип әйтим инде, шушы сервисный зона сезнең столовыйларыгызда сезнең хезмәтчеләрегез эшләгән биналарны карап ачугында катнаштык. Ансы өчен дә чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә күреп инде. Калганнарның да калышасылары килмәй, республика күләмендә калган агрофирмаларда, калган хуҗалыкларда шундый сыйфатлы биналар җитештерергә тырышалар. Туган як агрофирмасы хезмәткәрләренең бәйрәм шатлыгын уртаклашырга район башлыгы Альберт Хуҗин да килгән иде. Ел сайын ни белән дә шаккаттырасыз, ел сайын инде яңалык кертәсез, каян аны башыгызга сыеп бетә, Эдуард Рафаэльевичны. Тем не менее, biz sizning endi менә булган уңышларыгыз өчен бик каты сөенәбез. Чөнки чынлап та туган як ул Мөслим районының авыл хуҗалыгының йөзек кашы. Без сезнең белән бик горурланабыз. Район башлыгы агрофирманың бер төркем алдынгы хезмәткәрләренә мактау грамотасы һәм рәхмәт хатларын тапшырды. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе дә туган яклылар хезмәтенә югары бәя бирде. Чыннан да туган як агрофирмасы быел күрсәткечләре иң югарылардан берсе дип әйтсәк тә була. Иң югарылар бөртекләр буенча да алар 30 гектар берәмлеген алдылар. Теге иң югары күрсәткеч шулай инде багаш, араб шикелле культуралар белән дә югары репродукция, югары уңышка ирештеләр. Аграгындагы елда яңа культуралар, канапля чәчтеләр, азимой бика чәчтеләр, яңа команда кертәләр, яңа агрегатлар салалар. Туган як агрофирмасының иң зур байлыгы уларның тырыш һәм хезмәт сөюче уңган хезмәткәрләре. Бәйрәм чарасында әлбәттә тырыш хезмәткәрләрне бүләкләүгә зур урын бирелде. Эдуард Юнусов һәм туган як агрофирмасы генераль директоры Раил Җиһангиров тырыш хезмәткәрләрне бергәләп бүләкләделәр. Ел инде авыл хуҗалыгында беркайчан да җиңел килмәй, һәр вакыт нинди дә булса авырлыклары була, нинди дә булса яңарышлары була. Шуңа да карамастан инде менә команда, коллектив, үзебезнең кешеләребез сынатмады. Барлык үзебезнең куйган бурычларны үтәргә тырыштык. Үзебезгә куйган бурычларны бүгенге көндә инде менә тагын елдагыча хәзер инде 3 ел рәттән дип әйтик, Шаллы икмәге җәмгыятен 100% сыйфатлы ашлык белән тәэмин итә алдык. Быелгы уңышлар кирәккә шартларда булды. Һава торышы инде безгә бик төгәл генә килеп җитмәде. Шулай да без куйган планнарыбызда, максатларыбызга ирештек. Бөтен культуралар белән дә уңышларыбыз якын тирә күрше районнар белән чагыштырганда да үзебезнең куйган максатка да якын килә. Башка булырга карай күбрәк агрофирмада bütün mümkünlükler var işlerge. Vakıtında zarplatsı türüler, vakıtında bütün mümkünlükler var. Yardım ederler, yardım kullarını suzalar. Hani de oğulları günler
Әлі агрофирмалар фақат уңышлықларына тілейміз. Бәйрәм шарасы матур җырлар һәм биюләр белән үрелеп барды. Тамашачылар Болгар бию театры коллективының дәртле биюләрен, эстрада җырчылары Рауил Галиев, Зәринә Хасаншинаның матур җырларын җылау алкышларга күмделәр. Ил табының икмәкле итүчеләре арасында Мөслим кырларында эшләүче Туганьяк агрофирмасының да булуы мөслимләр өчен зур горурлык һәм зур мәртәбә. Фәридә Ганкинова, Динар Нуркинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәм дигәннән Халыклар бердәмлеге көне һәм Татарстан Республикасы Конституциясе көне уңаеннан ярминкә үтте. Ярминкәдә нигездә авыл хуҗалыгы продукциясе тәкъдим ителде. Көн салкын булса да, ярминкәгә килүчеләр аз булмады. Ярминкәгә көне яңгырлы булса да, халык шактый җыелган иде. Сәүдәгәрләрнең хәләл көче белән җитештергән продукциясына ихтыяҗ зурдан булды. Тавык фаршы, яңа суйылган козлар, бол һәм козылык, сыер ите бай ассортиментта тәкъдим ителде. Менә ярмаркага чыктык, әле яңгырга карамадык. Менә ярыйсы гына ярмарка. Рәхмәт оештыручыларга шулай нәрсә итәсең. Көне яңгырлы булуга карамастан да менә без үзебездә чыктык, әле кеше йөри. Кирәк яракларны алдык, алма алдык, колбаса алдык, Сарман районыннан килгән. Шуңа күңелле ярмаркалар кирәк инде ул. Мөслимдәге ярминкәләр һәр вакыт халыкны бер йодрыкка туплый. Күпләр ярминкәгә таныш белешләрен күрергә, дуслар белән аралашырга дип тә чыга. Өстән яңгыр явып торуга карамастан, бәйрәм рухы урамның һәр пичмагында сизелә иде. Көннең начар булуына карамастан, халык та ярминкәдә сатар әйберләре дә бар, алучылары да бар. Үзебезнең мөслим сатучылары белән Чоллы шәһәре, Сорман районнарыннан да сәүдәгәрләр килгән иде. Халык өчен продукция кулай бәядән тәкъдим ителде. Мал һәм кош ите быел аеруча тансык булган алманы халык хәтта чират торып алды. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Ярминкәләрнең өстенлеге биредә җирле җитештерүчеләр үз продукциясында тәкъдим итә ала. Бу авылда яшәргә, фермерлык хәрәкәтенә кушылырга да этәргеч булып торадыр. Митрәй авылында яшәүче Әсхәт Исәнбаев куяннар асрый. Куяннарының саны 200-дән артып китә. Куяннарны ул ит өчен үстерә һәм сатуга да чыгара. Әсхәт Исәнбаев һәм куяннары турында алдагы сюжетта. Куяннар асрау нәселдән килә, бик акыллы җәнлекләр ди Әсхәт абый. Шөгыле күңеленә рәхәтлек бирә. Хезмәтне белеп, аңлап башкару аеруча күңелле бит ул. Куяннары белән сөйләшеп сулар сала, алларына ризык куя. Яшь чактан ук үзе бәләкәй вакытта әтиениләр асрады. Шуннан соң инде үзем дә гомер буе асрадым дип була. Куян инде мен көндә иртән 2 сәгать, кич 2 сәгать шулар янында. Аннан да 1 сәгатьтә дә йөреп чыгып була. Ну инде мен алып, сүйеп, мәшәйтеп карбасен. Бәләкәй сүйе башыйсың. Алар сине сүйәргә алар килеп торалар уже, карап торалар. Калифорния токымлы ак куяннарда ак панон, резен, белочка токымлы кара һәм сыры куяннары да бар. Куяннарны ул орпа, бодай, пешен, кишер кәбестә ашата. Ел әйләнәсе тонналап азык сатып алырга туры килсә дә, Әсхәт абый зарланмый. Алың җыраткан пешен инде. Пешен җыраталар, орпа, бодай, пешен үдәп дибез. Болай арпаны сатып алабыз. Ул бер барганда бер тунап кайтам инде мин. Ул менә минем анда сарайымда бушкаларым бар, анда бер тонна артык керә. Ул бер 2-3 көн калгач, мин яңадан барып кайтам, чтобы киеммәс бетмәсен инде. Ана һәм ата куяннар аерым яши, бала куяннарны да 3 айлык булгач аера Әсхәт абый. Карап тормасаң, сугыша башлыйлар ди. Әсхәт абый куяннарын яхшы тәрбияли. 5 ай дигәндә суярлык та булалар. Куян итен Әсхәт абый туганнары, дуслары белән бүлешә, сатуга да куя. Мин ел сайын аналарны калдырам. Мотор аналарны, ары эреләрне, үземлекләрне инде. О 8-не калдырам мин. Ата куяны читтән алып кайтам. Читтән токымлы куян. Например, анда менә бу Белышкадан калган, Белышканы бер 4 еллык иткәнем. Ул алып бара. Әсхәт Исәнбаев куяннарына пешенне үзе әзерли. Шәхси хатаның бакча биләмәсендә ел сайын күп еллык үлән люцерн үстерә. Куян ите деликатес исәпләнә, файдалы да, тәмле дә. Куяннар тизрәк үссен дисәгез, алларыннан ризык белән суны өзмәгез ди Әсхәт абый. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслимләр бөтен Россия зур этнографик диктант акциясында катнашты. Акция ил күләмендә уза, быел ул 9-нчы тапкыр үтте. Бөтен Россия зур этнографик диктант акциясы халыктың грамоталыгын күтәрү максатында оештырыла. Акция районыбызда берничә мәйданчыкта үтте.
Бүтін Россия этнографик диктант акциясы быйыл 9-нчы тапкыр үтте, һәм ул елдан-ел популярлаша бара. Быйыл диктантның темасы Россиядә узучы гаилә елына багышланган. Район үзәк китапханәсе мәйданчыгында исә диктант 8-нчы тапкыр узды. Әлеге акция инде ул безнең берничә көн дәвам итә. Быел мәсәлән ул 1 ноябрьдән 8 ноябрьгә кадәр булды. Анда теләгән һәр кеше катнаша ала. Ләкин әлеге диктантны ничек офлайн үтеп булса, аны шулай онлайнда үтеп була. Анда безнең тарихи вакыйгаларга кагылышлы сораулар үзенең җаваплары белән бирелгән инде 4 вариант, берсен дөресен сайлыйсың. Этнографик диктант акциясына рус, испан һәм инглиз телләрен яхшы белгән һәм теләге булган һәркем катнаша ала. Диктантны онлайн һәм офлайн форматта да язарга мөмкин. Мизгил яшьләр үзәге зур этнографик диктант акциясын 3-нче тапкыр кабул итте. Әлеге диктант безнең мизгил яшьләр үзәгендә шәхсән инде 3-нче тапкыр уза, бүтән Россиябездә 9-нчы тапкыр уза. Әлеге диктантта 30 сорау каралган. Шул 30 сорауның 10-сы безнең Татарстан республикабызга кагыла. Һәр ел сайын әлеге акциядә катнашучы Равил Тимкин быелгы сорауларның бигрәк тә үзенчәлекле һәм кызыклы булуын белгиләп узды. Ни өчен кызыксындыра дигән сорауга җавап биргәндә, бик кызыклы сораулар, үземне тикшерәсе килә, ничектер сынап карыйсы килә, һәм инде арта калмаска вазгыятен. Биремнәргә дөрес җаваплары Бүтән Россия диктант акциясы сайтында 13 ноябрьгә кадәр бастырылачак. Акциядә барлык катнашучыларга сертификатлар тапшырылды. Фәрдә Гаентинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Махсус хәрби операциядә катнашучы райондашларыбыз кыска вакытлы ялга кайта алды. Чакмак авылы егете Радик Гыйлметдинов та туган авылында ялда. Авылдашлары Радик белән очрашуда үткәрде. Узган атнада безнең коллегаларыбыз да хәрби белән күрешеп кайтты. Раджа позывнойлы Радик Гыйлметдиновка үз позывнойы бигрәк килешеп тора. Сөйкемле ир егетнең йөзеннән елмаю китми. Олы Чакмак авылының батыр егете 2023 елның 5 июлендә контракт төзеп махсус хәрби операцияга китә. Бүгенге көндә Радик кыска вакытлы ялга әти әнисе янына кайтты. Танкын 29 иде, 5 июльдә киттем мин. Позывной Раджа. Нигә киттем? Үзем нигә теге телевизорларда егетләрне күреп, нашой улы яшьтәге бабайлар жүгереп йөреп, нигә мин жүгереп йөрмим. Бардым инде за и против үзем уйлап кайттым да, нигә иттем инде туры бәреп әйтәм, мин китәм әйтәм. Уже контрактны әйтәм төзергән. Радик Гыйлметдинов контрактны 2 елга төзеп киткән булса да, махсус хәрби операция төгәлләнгәч кенә кайтачакмын ди. Штурмга кергән вакытта Радик каты гына яраланган да булган. Батырлыгы өчен ул Зат Вагу медале белән бүләкләнгән. Радикның китү хәбәрен инде миңа сіңлісі хабар етті. Яңадан енді өзі қайтып әйтті. Яңадан енді жіберіге болдық енді, шолтырата енді. Хабарға шыға yazып қоя. Передік табылғанда енді шыға алмай. Түн балаларға сөз бітіп, үйлеріміз тынышланып, есен емен туған үйлеріне әйленіп қайтсындар. Күнде нек тұрасың. Хабар көтесің, анса бар. Көп мін тәбіз мұны неше малайғана қайттың, өзі біздігінің. Самы қыларының суғышларын үйлері біттіп, балалар барсыларына исен сауғына қайтсындар. Қайтуым біріншісі гіне, жылда 4 ай міне болды. Бірінші қайтуым. Күткен үйіне, Аллаға шүкір, қайттым. Шастыра қайтасы келе бұлмай. Һәр көнне улыбыздан хәбәр көтеп күзне ачабыз һәм бер үк исән генә булсын балакай дип йокларга ятабыз Гыйлметдиновлар. Һәр әти-әнигә балаларын тизрәк кочакларына алырга язсын, тынычлык килсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Беренче кар төшкән җирдә юл транспорт һәлакәтләре саны арта. Мөслимдә дә юл транспорт фаҗигасы теркәлде. Машиналар җиңелчә механик зыян алды. Аварияның сәбәбе көпчәкләрнең алыштырылмавы. Җәйге көпчәкләр карда шуа, моны белгән килеш кайберәүләр автомобиль көпчәкләрен алыштырырга ашыкмый. Нинди көпчәкләр сайларга һәм аларны кайчан алыштырырга? Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Автосервисларда тәгәрмәч алыштырырга килгән шоферлар саны кимеми. Кемдер бу эшне беренче кар төшкәнче башкарып куйган булса, икенче берәүләр әле яңа җитешә. Якын көннәрдә дә кар, төнге суыклар көтелә. Вакытлыча кар катламы урнашачак. Димәк, автомобиль йөртүчеләр транспортларның техник төзеклеген бүгенне кайгырта башларга тиеш. В ноябре обычно меняют на 15 числах
как по погоде кор елса, допустим, уже в любом случае надо менять. Если погоду смотришь, когда приближается снег или гололедица, заранее меняешь для своей же безопасности. Сервисларда тәгәрмәч алыштыру сезоны елда шушы вакытта ачыла. Белгечләр төнлә температура 5 градус җылылык сакланганда тәгәрмәчләрне алыштырырга була дип саный. Җәйге көпчәкләрне кышкыга алыштырмаган булсагыз, бу хакта бүген үк кайгыртыгыз. Җәйге тәгәрмәчләр көннәр суытуга катылана, ә кышкы резина йомшаграк була. Вакыты бүлегендә бузыклар бар бит инде. Алыштырсыннар башында. Сервис механиклары тәгәрмәчне алыштырыр алдыннан балансировкада ясый. Бу машинаның имин йөрүен тәэмин итә диyorlar. Дисбаланс булмасын, машина калтырамасын, нормально туры барсын, вибрация булмасын. Удобство для человека. Автомеханик Марат Хафизов сүзләре белән әйтсәк, тәгәрмәч алыштыруны соңга калдырырга ярамый. Кар декабрьдә гына ныклап ятса да, шоферлар барыбер саклык чараларын күрергә тиеш. Быел тотырыклы кар катламы декабрьнең 1 декадасында көтелә. Тәгәрмәчләрен кышкыга алыштырырга өлгермәгәннәр ашыксын иде. Бу үзегезнең үк иминлек өчен кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 10 ноябрь Россия Федерациясы ішкі эшләр органнары хезмәткәрләре көне. Полиция хезмәткәрләренең төп бурычы халыкның иминлеген тәэмин итү. Район ішкі эшләр бүлеге хезмәткәрләре эшчәнлеге турында алдагы сюжетта. Ел сайын Россиядә 10 ноябрьдә иң авыр һәм хәвефле һөнәр ияләре Россия Федерациясы эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне билгеләп үтелә. Аларның хезмәте катлаулы да җаваплы да, ялда юк, бәйрәмдә юк. Бәйрәмнәр район күләм чаралар булдымы? Полиция хезмәткәрләре тәртип сагында. Чөнки аларның бурычы район халкы иминлеген, тынычлыгын тәэмин итү. Җирлегебездә безнең бүгенге көндә ел башыннан 86 җинаять эше беркетелгән. Бұл біздің енді 2023 ел білән чагыштырганда күпкә ким. Безнең инде елны 106 җинаять эше теркәлгән булса, бүген безнең 86. Полицияның һәр бүлеге дежур частьтән башлана. Еш кына җинаятьләрне оператив ачу, кешенең сәламәтлеге, кайчан хәтта тормышы да дежур часть хезмәткәрләренең тиз җавап бирүенә бәйле. Шуңа күрә биредә эш бик җаваплы һәм аерым игътибар таләп итә. Россия Федерациясы Эчке эшләр министрлыгының Мөслим районы буенча бүлеге дә тынгысыз хезмәттә. Шәхси составның яртысы һөнәри бәйрәмне постта каршы ала, район гражданнарының тыныч тормышын һәм хезмәтен ышанычлы саклый. Соннарга күз салсак, быел 9 айга 87 җинаять эше теркәлгән. Оперативная обстановка Мөслим районында инде стабильный булып бара. Җинаятлар артык куркыныч җинаятлар теркәлмәй. Основного инде шул кешенең милкен урлау белән связаны җинаятлар. И безнең быел нык артты җинаятлар мошенничество белән связаны. Мошенничество связаны инде ул банковский карталардан кредит оформлять итү кешеләрнең. Менә быелгысы нык күп җинаять теркәлә безнең госуслугиларны взламывать итәләр кешеләрне. Кешеләр күпчелек вопроста инде үзләре дә менә курбан булып, мошенникларның сүзләренә ышанып, үзләренең парольләрен бирәләр. Халык куркынычсызлыгын, тыныч рәхәт яшәешен тәэмин итүдә нәкъ менә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре мөһим урыннарның берсен тота. Алга таба да шулай дәвам итсен иде. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.